Азатлык радиосы сөйли. Әссәламү галәйкүм, хөрмәтле тыңлаучылар. Азатлык радиосы сөйли. Хәзер татар-башкорт программасын тапшырабыз. Әссәламү галәйкүм, хөрмәтле тыңлаучылар. Азатлык радиосы сөйли. Безнең сигнал. Азатлык радиосы сөйли. Хәерле кич, хөрмәтле тыңлаучылар. Бүген июльнең икесе, якшәмбе көн. Программабызны мин, Фәридә Хәмит алып барам. Тапшырулар программабызның кыскача эчтәлеге. Башта дөнья яңалыклары, хәбәрләр. Шуннан соң атналык күзәтү. Узган атнада булып алган кайбер мөһим вакыйгалар. Америка Кушма Штатларында ниләр булып ята? АКШ хөкүмәте саннары кискен рәвештә арткан совет яһүдләрен торак һәм башка нәрсәләр белән тәэмин итә алмый. Яшьләр өчен музыка һәм хәбәрләр. Сталинизм корбаннары. Сабира ханымның истәлекләреннән өзекләр укуны дәвам итәбез. Бүгенге тапшырулар программабызның кыскача эчтәлеге менә шундан гыйбарәт. Инде хәбәрләрне тапшырабыз. Хәерле кич, хөрмәтле тыңлаучылар. Микрофон алдында Фатих Исхаки. Башта кыскача кайбер мөһим хәбәрләр. СССР Югары Советының рәисе, КПСС Үзәк комитетының генерал секретаре Михаил Горбачев СССР халыкларына мөрәҗәгать итте. Мәскәүдә кооператорларның беренче корылтае булды. Сахалинда урман яну дәвам итә. Кытай хакимиятләре күптән түгел генә булган демократия булдыру хәрәкәте демонстрациясенең җитәкчеләрен каты җәзалаячаклары хакында белдерделәр. СССР Югары Советының рәисе һәм КПСС Үзәк комитетының генерал секретаре Горбачев 1 июльдә ясаган чыгышында милли бәрелешләр ил өчен зур куркыныч булып тора дип белдерде. Телевизия һәм радио аша тапшырылган чыгышында Горбачев перестройка һәм бөтен совет дәүләтен яңадан кору милли менә мәсьәләләрне хәл кылудан бәйле булачак дип аеруча искәртте. Моңа өстәп Горбачев бөтен милләтләрнең дә кешеләре милләтләр арасындагы мөнәсәбәтләрне кискенләштерүнең гомуми авырлыкка китерүен аңларга тиешләр диде. 1 июньдә, июльдә Мәскәүдә кооператив вәкилләренең беренче корылтае булды. Корылтай кооперативка прогрессив салым салу турындагы фәрманны көчтән чыгаруны үтенеп СССР Югары Советына мөрәҗәгать итте. Корылтайда кооперативлар өчен инфраструктураны аруландыру буенча яңа бөтенсоюз оешмасы да төзелде. Советская Россия газетасы үзенең бүгенге санында Сахалинда урман януының тиңдәше булганы юк әле дип белдерде. Яна торган урман мәйданы утрауның якынча 1/5 өлешен тәшкил итә. Сүндерү өчен ярдәмгә Мәскәү, Магадан, Новосибирск, Краснояр һәм илнең башка шәһәрләреннән специалистлар һәм җиһазлар китерелгән. Сахалинда урман яну инде бер айга якын дәвам итә. Моңа кадәре 200 мең гектардан да артык урман янган. Кытай хакимиятләре күптән түгел генә булган демонстрацияләрне оештыручыларны каты җәзалаячаклары хакында белдерделәр. Бу хакта Кытай Халык Республикасы Дәүләт Советының рәисе Ли Жибао белдергән. Аның белдерүе Ренминжау газетасының бүгенге санында басылып чыккан. Элегрәк Ли Жибау контрреволюцион чыгышларны бастыруда хакимиятләр кирәгенчә хәрәкәт иттеләр дип белдергән иде. Хәрби көчләр демонстрацияләрне бастырганда бик күп кешеләрне үтергәннәр. Демонстрацияләр бастырылгач, мәхкәмә карары буенча берничә кеше үлем белән җәзаланды. Бөек Британиянең тышкы эшләр министры Хау бөтен дөнья Кытайдагы репрессияне хөкем итә дип белдерде. Хау бу хакта бүген визит белән Һонконгка килгәч ясаган чыгышында әйтте. Кытай Компартиясенең элекке җитәкчесе Шяо Цзянның алдан күрә алмаучылыгы партияне зәгыйфьләндерүгә китергән. Бу хакта яңа генерал секретарь Цзян Цзэмин белдерде. Америка Кушма Штатларының Әфган баш күтәрүчеләренең вакытлы хөкүмәтендәге вәкиле Томпсон һәм әлеге хөкүмәтнең башлыгы Моджадиди Америка Кушма Штатлары мөҗаһидиннәргә ярдәмен Кабул хөкүмәте бәреп төшерелгәнчегә кадәре дәвам итәчәк дип белдерделәр. Бу белдерү вакытлы хөкүмәтнең Пешаварда үткәрелгән матбугат конференциясендә игълан ителде. Шул арада Пакстан тышкы эшләр министры Якуб Хан Тегеранга килде. Ул анда Иран рәсми шәхесләре белән Әфганстан проблемасын тикшерәчәк. Әфган каршылык күрсәтү хәрәкәтенең көчләре Пакстанда һәм Иранда торалар. Бу ике илдә берничә миллион әфган качкыннары яши. Грециянең яңа хөкүмәте бүген ан иттерелде. Бу хөкүмәт консерваторлар һәм коммунистлардан тора. Хөкүмәт башлыгы итеп консерваторлар партиясе Яңа демократия рәисенең урынбасары Дзаннитакис билгеләнгән. Күптән түгел генә Грециядә булган парламент сайлауларында Яңа демократик партия чагыштырмача күпчелек тавыш алган иде. Көнбатыш Төркия вәлаяте Зернинең губернаторы Унал Әркан Болгар хакимиятләре илдәге этник төрекләргә виза бирү мәсьәләсен әкренәйттеләр булса кирәк дип белдерде. Ул Рейтер агентлыгына һәр көндә 4 меңгә якын этник төрек Болгариядән Төркиягә килә дип хәбәр итте. Башка чыганаклардан Болгария үзендәге этник төрекләргә чит илләргә китү буенча паспорт бирүне туктаттылар дип хәбәр итәләр. Губернаторларның икенчесе моңа кадәре Болгариядән Төркиягә 100 меңнән дә артык качкын килде инде дип белдерде. Бүген Җиддә шәһәрендә Сауд Гарәбстаны, Марокко һәм Алжир тышкы эшләр министрларының очрашуы булды. Бу очрашуда Ливанда бара торган 14 ел еллык сугышны туктату мәсьәләләре тикшерелде. Аларның очрашуы Гарәп дәүләтләре лигасының әманатын на асасан булды. Ливанда ватандашлар сугышын туктату планының детальләре әлегә игълан ителмәде. Әмма дипломатик чыганаклардан әлеге план Бәйрутта бара торган мөселман хәрби бүлекләре белән христиан хәрби бүлекләре арасындагы сугыш хәрәкәтләрен туктану туктатуны күз алдында тота дип хәбәр итәләр. Беррәттән план Байрутның христианнар районына куелган диңгез һәм җир блокадасын алуны да күз алдында тота. Сауд Гарәбстаны, Марокко һәм Алжирның тышкы эшләр министрлары очрашуга кадәре планның төп маддәләре буенча Америка Кушма Штатлары, СССР, Франция һәм Бөекбритания белән сөйләшүләр алып барганнар. ТАСС хәбәренчә, Советлар Берлегенең Вашингтондагы илчелегендә ашамлык индустриясе буенча американ-совет килешүенә имза ителгән. Ул килешү буенча күп кенә американ ширкәтләре СССР базарларындагы үзләренең эшләрен киңәйтәчәкләр. Сез хәбәрләрне тыңладыгыз. Азатлык радиосы сөйли.